Менә бүген дә без инде зур традициягә өрелгән шигъри бәйрәмгә җыелдык. Шуның бер тагы өстәмә традициясе бу көнне без Яңа Тукай исемендәге дәүләт премиясының лауреатларының исемнәрен сезгә җиткерәбез. Рөхсәт итегез миңа безнең президентыбызның яңа указын таныштырып китәргә. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләкләре комиссиясе тәкъдим карар бирә. Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләген Кол Шариф мәчете архитектура комплексын иҗат иткән өчен Зөфәр Шайдулла улы Галиуллин, Андрей Вячеславович Головин, Альбина Кенкызы Даишева, Рөстәм Мөхәммәд улы Сабиров, Зөфәр Мазгар улы Садыков, Искәндәр Фуат улы Сайфуллин, Айвар Гомәр улы Саттаров, Сергей Петрович Шакуров составындагы коллективка бирергә. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов. Кадерле дуслар, Татарстанда үткәрә торган Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләген Кол Шариф мәчетен иҗат итүчеләргә бирелүе очраклы хәл түгел. Чөнки Саид Кол Шариф ул дин эшлеклесе генә түгел, ә татар халкы дәүләтчелеген символы. Аның исеме Казанны саклаучылар рухы белән бәйле. Казан кирмәнендә Кол Шариф мәчетен торгызу Татарстанның һәм татар халкының соңгы еллардагы иң мөһим казанышларының берсе. Архитекторлар, төзүчеләр Кол Шариф мәчетен матурлыгын, тарихи әһәмиятен чагылдыра алганнар һәм милли идеяга лаеклы комплекс иҗат иткәннәр. Көннән-көн безгә Татарстаныбызга күбрәк кунаклар килә. Алар да безнең шушы мирасыбызны, безнең бүген яңа мирасны торгызуымызга сокланып, Кол Шарифкә карап, рухланып китеп, хәтта бүтән төбәкләрдә дә яңа мәчетләр төзеделәр. Алай да безнең Кол Шариф кебек гүзәл мәчет булганы, яңадан төзелгәне әле андый хәбәрләр җитмәде. Шуның өчен сезнең исеменнән, президентыбыз исеменнән, хөкүмәт исеменнән яңа лауреатларны котларга рөхсәт итегез. Алланың рәхмәте булсын иң беренче безнең гүзәл халкыбызга. Әбиләребезгә, бабаларыбызга, әтинәләребезгә, әниләребезгә, балаларыбызга. Һәрбегез тиенләп җыйган акчаларын шул мәчетне төзүгә исраф иттегез. Шәмсебика апаны гомергә танытмам, ипи булса да күтәреп алып килә иде. Ашагыз улларым, ашагыз дип, тирек эшләренә дә алып бара иде. Рәхмәт әйтмичә булдыра алмыйм хөкүмәтебезгә. Чөнки бу очракта, шушы мәчетне төзү очрагында хөкүмәт белән халыкның максаты тәңгәл килде. Максаты тәңгәл килде, уйлары тәңгәл килде. Һәм шуңа күрә шундый гүзәл мәчет төздек. Бу безнең генә премия түгел. Бу бөтен татар халкына бирелгән олы бәя. Безнең бу мәчетебез Малайзия илендә күргәзмәдә булган дөньяның иң мәшһүр 10 мәчете арасында тора. Кәгъбәтулла шунда, Таж Махал шунда, Зәңгәр мәчет шунда, Тау битендәге мәчет шунда, һәм безнең Кол Шариф мәчетебез горурланып шунда басып тора. Бөтен дөнья безнең халкыбыз белән соклана.